Selam dostlar, bu нәрсә ул тапшыруы. Бүген без Казан урамнарына чыгып, Кешеләргә нәрсә ул хайп, нәрсә ул swag, нәрсә ул punchline дигән сораулар бирәчәкбез. әйдәгез киттек. Улым, хәлләр ничек? Әйбәт, сезнеке ничек? Безнең начар әле. Нишләп? Менә бит буран башланды. Нәрсә ул хайп? Хайп? Хайп, ну яхшы сүз ул бик каты, я думаю. Мин шулай дип уйлыйм, брат. Хайп ана русча инде хайп итәсең менә кайберсен итәсең инде унижать итәсең на хайп алды, на хавал дип әйтәләр инде. Шундый нәрсә инде ул ишетәсең. Это хорошее слово. Хайп. Хайп дигән әйберләрне мин егетләр белмим инде. Это хайп как будто это самое гитлерское слово. Нәрсә ул хайп, беләсезме? Нәрсә ул хайп? Хайма? Хайм, нәрсә ул? Нәрсә ул swag? Свек нишкен бар кебек нәрсә икән белмим түгел. Свек. Свек. Ну, ребята, я сам не татарин и не могу сказать. Свек. Каян белем инде. Без андый сүзләрне ишеткән юк әле. Свек. Сиек дисәм, була менә сиек, менә үтә ни сиекләр, ниләр. А свег? Свояга теге үзбәкләр монда телгә куя шулдыр инде ул, кем белә инде аны. Свек ул какой-то, ну, знаете, какой-то нәрсә дип әйтим инде. Свег. В смысле, нәрсә дип аңлата ул? Исәнмесез, что ли? Нәрсә ул punchline? Punchline тоже английский сүз обозначает. Punchline, big lunch бар, допустим, бу lion, что-то сигарет бар ул да light ансында. Что-то бу lion тоже обозначает какой-то яхшы сүз инде вообще-то. Или исәнмесезме, или что-то такое, типа этого. Punchline ул теге ашарга билет алган түгелме? Как вы относитесь к Sub-Zero? Без сезне ишетмибез. Юк. Ашырга. Юк, сез нинди Нәрсә ул punchline? Учпочмак, что ли? Punchline. Punchline, так. Punchline. Ишеткән бар мин аны. Punchline. Ниндидер теге менә ни белән итә торган әйбер инде ул. Әйтеп бетерә алмыйм. А как выйду они мне, о, моржага ты идет. Я говорю, еще раз скажи. Я говорю, вот так сделаю, меня братья учили, и нос сломаю. Одно я сломала. Она пожила и уехали в Москву. Жизнь испортили человеку. А потому что не надо говорить так. Я никого не боюсь, даже вам могу сломать. Вы можете сломать. Әйдәгез инглишчә берничә сүз. Ну, это... Хәзер туктагыз, егетләр. Goodbye.